Alo. Aye. Aye aye. Nu qaytdım ayani. Aye. Yarar aşarmın, yarar. Nu öyle qaytdım ona indi. Aye. Yaray. Yarar. Nu hani yarar indi buldu aşarmın aytdım şimdi aşarmın barısını aşap diram yarar buldu. Ha? Yarar. Sağ ol. Nihayet. Классташым Айгүл Бариеваның бәрәуізде өз сайты. Қызық. Сайтта сұрауларға өзі жауап берер ме? Әлі администратор отырам екен. Так. Жиып қарайық әлі. Тоқта, мен аны қызық етем. Мен өзімні аның классташы екенімді білгіртмейм. Тоқта. Так, жиябыз. www.aygul.ru Аха. Так. Табарға сенің үшін жырын. Яшьлектән бүгенге көннәргә сине көтәм яшьлектән бүгенге көннәргә синең өчен чәчәк җыям булмасаң да янымда Ilmezsingni bilip gütem küssende biraz bulan Şanlıyım bu kaldı yara izleme diyen sözlerge seni gütem Яшьлектән бүгенге көннәргә сине көтәм яшьлектән бүгенге көннәргә синең өчен чәчәк җыям кызармый калмас ара Очрашуга мәхәббәтем чәчәкләр илтә бара Ышанмыйм ул калды яра Эзләмә дигән сүзләргә сине көтәм яшьлектән бүгенге
İşli bit, işli Sait Aygül'ün. Toktale, nesele olsa yazırga kirek. Danışırga, nersegine. Nerseden başlar. İsen Maygil, aşulanma sin dip deşem. Sin dip, in yakın dostuna gına eyteler. Min seni özümnün in yakın dostum dip sanayım. Vah. Senin jırlarını yaratıp tınlayım. Rüxset etsen sana sorularım var idi. Hayırlı kış, kadirli dostlarım. Yazgı sular kebek taşın sürülgen yaşaklardan, toprağında yatıp kalgan bıltırgı yapraklardan. Selam sina ağdaşım, tuğan üsken jirlerden, tuğan üsken jirlerden, oydu bizken jirlerden. Selam sina ağdaşım, tuğan üsken jirlerden, tuğan üsken jirlerden, oydu bizken jirlerden. Balışaktan şimildegen tongına rast ışıktan, her yaz uyasına koydu soyran sıyırşıktan. Selam sina ağdaşım, tuğan üsken jirlerden, tuğan üsken jirlerden, oydu bizken jirlerden. Selam sina ağdaşım, tuğan üsken jirlerden, tuğan üsken jirlerden, oydu bizken jirlerden.
Tangı jiline söyleyim sırlarımni jillergine biler Sen jillerden sonra hallerimni Selam yolla jiller bilen Meni tanarsan ve sevirken Don jile bulabilsem minirken Don jile bulabilsem min irken Meni tanarsan ve sevirken Don jile bulabilsem minirken Don jile bulabilsem min irken Uçkan kışlam yazın kanadına Hat jibersem barıp jitermiken Ağım suğa salsam sağışımны Sağışlarım ağıp gidermiken Teraz aşırsan mı sinirken Kaş bulaşıp gelsem minirken Kaş bulaşıp gelsem minirken Gül bakşağa kirsem sokmaklardan Özlep yerim seni özlerinde Güller arasında zenger şeşek Hatırlata senin gözlerini Sina dip bilersin sevirken Güllerge boşabilsem minirken Güllerge boşabilsem minirken Meni tanarsan ve sevirken Don jile bulabilsem minirken Kaş bulaşıp gelsem minirken О, кімдір енді хотты yazған. Нендедір Зүлфәт. Қоя, оқып қарайық әлі. Сәлем, Зүлфәт. Рахмет, якын еткенің үшін. Әйді, яз сұрауларыңны. Форум бит шуның үшін. Ой, кел yazған. Бұлай тез бұлар деп ойламаған едім. Аты интернет деген айбырым. Қолдар өшіттіріп, әрі терлеп шықты. Нәрсеген язырғасың ойны. Айгел, сен шатта бірінші тапқыр ма? Әйе, бірінші тапқыр.
Әйтәле, жырчыларның мәшәкатьсез, уйнап көлеп кенә йөри торган тормышлары турындагы сүзләр уйдырмамы? Әллә дөреслекме? Әлбәттә уйдырма. Безнең эшчәнлек зур хезмәт таләп итә. Рухи көч тә, физик көч тә кирәк җырлау өчен. Синең өчен тормыш мәгънәсе нәрсәдә? Тормыш мәгънәсе эшләгән эшеңнән кешеләргә файда китерүдә. Айгөл Бариева булып, кешеләрнең күңелендә эз калдырырга. Бала чакта чишмә суын эчеп, тыңладым мин кошлар сайравын. Чишмәләрнең моңлы чылтыранын үсеп җиткәч кенә аңладым. Чишмә җырла җырыңны, тыңласыннар бишек моңыңны. Шул чишмәнең җырын тыңладым, әнкәм белән бергә җырладым. Шул чишмәләрнең моңлы тавышы, күпме аның зары сагышы. Ничә еллар һаман син истә, моңлы иде әнкәм тавышы. Чишмә җырла җырыңны, тыңласыннар бишек моңыңны. Шул чишмәнең җырын тыңладым, әнкәм белән бергә җырладым. Шул чишмәләрнең моңлы тавышы, күпме моңнар, күпме сагышы. Күз алдымнан китми балачак, әткәм моңы мәңге калачак. Чишмә җырла җырыңны, тыңласыннар бишек моңыңны. Шул чишмәнең җырын тыңладым, әнкәм белән бергә җырладым. Шул чишмәнең җырын тыңладым, әнкәм белән бергә җырладым, әнкәм белән бергә җырладым.
Айгөл, түші тіліләне дейме. Әммә синең тавыш, жырың, миңа әнә шул шишмә суы кебек сафлык, сихәт бирә. Беләсеңме? Без бит синең белән охшаш та әле. Мин үзем дә Саба районында үскән егет бит. Инеш, шишмә буйлары, болын тугайларның гүзәллеген мин ишетеп кенә түгел, күреп беләм. Айгөл, ә синең яраткан чәчәкләрең нинди? Бергәләшеп йөргән сукмаклардан ялгысына кайтып киләмен. Син яраткан чәчәкләрне җыеп, бакыялар барып кияммен. Ап-ак ромашкалар, мәхәббәтең, сары тынбаяклар, синең сагышың. Миләүшәләр, миңа хыянәтең, кыңгыраулар, көлгән тавышың. Миләүшәләр, миңа хыянәтең, кыңгыраулар, көлгән тавышың. Очрашырга юллар ябык, араларда еллар киртәләр. Юллар сине һаман миннән читкә, ераккарак алып китәләр. Ап-ак ромашкалар, мәхәббәтең, сары тынбаяклар, синең сагышың. Миләүшәләр, миңа хыянәтең, кыңгыраулар, көлгән тавышың. Миләүшәләр, миңа хыянәтең, кыңгыраулар, көлгән тавышың. Сандугачлар барлап уякырган, тик мин генә ялгыз юкыям. Суга әйләп, үскән талга бәрелеп, агып киттем ялгыз тагыям. Ап-ак ромашкалар, мәхәббәтең, сары тынбаяклар, синең сагышың. Миләүшәләр, миңа хыянәтең, кыңгыраулар, көлгән тавышың. Миләүшәләр, миңа хыянәтең, кыңгыраулар, көлгән тавышың. Hayırlı kеш, hürmetli tomашачылар. Менә Сабадан чыккан кызлар ямсыз була алмый. Үзе дә мотор, җыры да мотор, гәүдәсе дә мотор, бөтен булганлыгы белән мотор. Без Сабалар бүген йөзләгән кеше килдек. Шамил абый безнең мотор Арташ дигән авылдан. Менә аның Айгелнең
анда саба каны. Шуңа күрә без сабалар аның белән горурланабыз. Безнең яктан театр артистлары бар, җырчы артистлар әле менә алар бармак белән генә санарлык. Шуларның берсе Айгөл. Уңышлар сиңа. Бәйрәмең белән. Рәхмәт, Таһир Габдрахманович, рәхмәт. Бар, Әнәс, микрофон чыгар. Чыгар, уже бар. Айгел, гаиләң даими гастрольләргә өйдә күренмәгәнгә ни ди? Балаларының да синең кебек сәхнә кешесе булуын теләмисеңдер бит. Син үзең сәхнәгә урау юллар аша үткәнсең. Музыка мәктәбенең скрипка классында уку хыялыңның тормышка ашмауы да сине сындырмаган. Үҗәтләнеп, фортепианога өйрәнгәнсең. Аның каравы, бүген кызың скрипкада сыздыра.
Şevler yanıp durgan tor bölmede basıp duran korap gözüge estimdeki oppak tuy gülmege sağlamla durat benime boşluğda eytken her bir sözüm sığıp sarkıp çığa bağırdan kızlar büyük vals bir yalgızım kısan bölmede bir gel göbelek neysin ezlep eğlenemle Koydasın koyda bir kızım nigemini yalnız ittin Ak gülmekten duy büyün yalnızıma bir üşüdüm Ak gülmegen yukkana gidin Suğuş ile lidanı koralttın Duylarında bir yigitlerini Taş dağlarga buğup tarattın Üstündeki oppak tuy gülmege Sığlanıpla durat tenime Yüreğimden çıkan her bir sözüm Sığıp sarkıp çığa bağırdan Kızlar büyük vals bir yalgızım kısan bölmede Bir gel göbelek neysin ezlep eğlenemle Koydasın koyda bir kızım nigemini yalnız ittin Gülmekten duy büyün yalnızıma bir üşüdüm Koydasın koyu bir kızım nigemini yalnız ittin Nigemini yalnız ittin Aygül, мен шундай тылсымлы әүрлеу күзәттем. Секунд ішінде Aygül Бариева кішкене генә кызчыктан гүзәл кәләшкә үрелде дә куйды. Димәк, син балаларыңның тормышын сәхнә белән бәйләүләрен хуплыйсың. Сәхнә давалап булмый торган ауру инде ул. Бу ауру йөрәккә көч тәсти. Кой вакыт күңелне дә төшерә. Әмма дә ләкин сәхнә кешесе тормышында бәхетле мизгелләр барыбер күбрәк дип саныйм мин. Aygül, миңа менә шунысы кызык. Артистлар ничек өйләнә? Ничек кияүгә чыгалар, а? Гомумән, туй нәрсә өчен кирәк? Туй ни өчен кирәк дисеңме, Зөлфәт? Беләсеңме, тормыш булгач, төрле вакытлар була инде. Менә шушы авыр вакытларда иң бәхетле мизгелләрне искә төшерсәң, барлык борчуларың да тарала. Ә безнең туй ничек уздымы? Тыңлап кара. Кыяшлы көзләре, ой кыяш итләре, кыяшлы көзләре,
Бу минем укытучым. Менә бик каты авыртадыр. Мәйтәм Фирсака берне авыртма. Зинһар өчен минем концертыма килергә тиешсең дип. Менә Аллага шөкер. Молодец. Молодец Фирсака берне килдең. Рәхмәт бик зур Фирсака берне. Жәмәгать хәерле кич. Педагог буларак, мен әйтәм, әйбәт кенә бара инде концерт, шулай да бер ара бушлык калды бит. Минем өчен бушлык калды. Айгөлнең кичкенә чагыннан ук мен 1нче класстан укытмадым, югары классларда укыттым, Айгөлне 4нчедән башлап укыттым. Айгөлнең бөтен гомере минем күз алдымда үтте. Һәм мәктәптә меңләгән балалар арасында, укучылар арасында мәктәптә ул минем өчен иң якыны, иң газизе һәм йөрәгем, бәгърем өчен ondan da кадерле бала юк иде. Айгөл кебек. Миңа калганда бүген симфония дөньясы. Бүген безнең симфоник оркестрның флейтасы иксез-шиксез моңга, иксез-шиксез җырга хас булган. Һәр кешенең йөрәген яулап алган. Әйтеп китте аның якташы. Буе белән дә, сыны белән дә, шибәрлеге белән дә, уйлап карасагыз, кешелеклеге белән дә, ике бала үстереп кара әле. Ике бала үстереп, ир карап, артистка булып. Моны кем генә булдырала? Моны Айгөл булдырала. Айгөл булдырала моны. Айгөлдәге тырышлык мәктәптә ничек булса, ул инде хәзер унлата арткан. Айгөл кызым, мин сиңа бүгенге концертыңа шул кадәр сокланып килдем, сокланып утырам. Сиңа тагын да зуррак Аллаһ Тәгалә ихтияр көче бирсен. Тагын да зуррак иҗади көч бирсен. Туганнарың, якыннарың сине һәр вакытта ничек яратсалар, шулай яратсыннар. Гаиләгез, Линар, сиңа бик зур рәхмәт, синең алдыңда да баш иям балакаем. Чөнки син әгәр дә аңа шул кадәрле ярдәм итмәсәң, Айгөл бу югарыкка җитәргә ай-һай Айгөлгә генә түгел, башкаларга да бик авыр. Бик зур рәхмәт, Айгөл. Биклекләр сиңа, кызым. Бик зур рәхмәт. Айгөл, туй турында жырыңны карадым, тыңладым. Рәхмәт. Туйгыз бик үзенчәлекле булган икән. Ә менә гаиләдә бит әти-әниләр шуклыгы өчен балаларын пычмакка да бастыргалый. Ә синең балаларың Айлина белән Камил сүзне тыңламаган вакытта әниләре ничек акылга утырта? Беләсеңме, Зөлфәт? Мин бик җитди һәм бик таләпчән әни. Ләкин инде балаларым нинди генә сорау белән, нинди генә үтенеч белән килсәләр дә, мин аларга инде сабак бирде әйтеп аңлатырга тырышам. Чөнки мин бит әни. Мин хатын кыз. Keyifsiz şağım buladır ey bilem. Lakin sen meni suvandır, ihlas yüreğin bilem. Min hatan kız, min nefis
Айгөл, мен телевизордан сені көрсетселер, айырыла алмайша қарап тұрам. Әлі бір күнні түгі Рәсим Низамов білән икігіз бірге жырлағанны көріп, юлер кібік күнлешіп те қойдым. Қаралы Айгөл, артист халқы күнлеше біләм ол? Хо, нешік кінә әлі. Ләкин бізде андай кемшілік yok. Ну, диярлік. Біз ирем белән бір-бірізге шанырға, бір-бірізіне хөрмәт итәргә тырышабыз. Галия белән Захир җырындагы кебек. Yıldızlarga Yıldız atılganıda uçraşkanlar günler tün bilen bu dünyana bilgenimden alıp senin barlığına min bilen Senin varlığını min bilem Sen kayda min şunda zahirim Yırakta izlegin yakınım Yürekte koğanğın yalqınım Sen kayda min şunda zahirim Yıldızlarga yıldız atılganıda yüreğime onday yalqını bir yalqını dünya balqatırlık söyü bulğandır ahırı söyü bulğandır ahırı Sin kayda min şunda valiyem Şadlanam yalıyman hem gülem Mehebet oldunda başıyem Sin kayda min şunda valiyem Yıldız atılganda Gönülleri yanıp yuvalar Mehebet ömürlerden uzun Mengü yana, mengü jırlana Mengü yana, mengü jırlana Sin kayda min şunda valiyem Şadlanam yılayman hem gülem Mehebet oldunda başıyem Sin kayda min şunda valiyem Sen kayda min şunda zahirim Рәсим Низамов
Ижаттар достым. Айгүл Бариева. Расим Низамов. Рахмет, Бигзор. Бигзор, рахмет. Айгүл, менә син безнең милләтебезнең, безнең халкыбызның, безнең мәркәзебезнең иң мәхәббәт, иң матур, иң җылы биналарының берсендә бүген чыгыш ясыйсың. Менә шушы бүген алган җылылык, халыктан, тамашачыдан алган җылылык синең күңелеңдә беркайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен һәм күп еллар дәвамына халкыбызның күңелләрен җылытырга язсын. Әткәй бәгырен тагын сиңа килде. Сөйгән гөлләреңне китердем. Син бит әткәй мине артык сөеп. Шул гөлләрдәй назлап үстердем. Шул гөлләрдәй назлап үстердем. Юлларымда җил давыллар купса, үз күкрәгең буен капладым. Мин тормышта язлар гына тоеп, синең ышаныңнан атладым. Синең ышаныңнан атладым. Мин тормышта язлар гына тоеп, синең ышаныңнан атладым. Синең ышаныңнан атладым. Гомеремдә бер очратсам әгәр, синдәй яратканым баласын, әйтер идем артык иткәләмә. Уйланың ялгыз каласың. Уйланың ялгыз каласың. Әйтер идем артык иткәләмә. Уйланың ялгыз каласың. Уйланың ялгыз каласың. Кайгыларның әле буласың. Жырның авторы Гүзәл апа. Алкышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Шешкәләрегез өчен, алкышларыгыз өчен. Әлбәттә, миңа тәрбия биргән өчен. Туры юлга бастырган өчен. Кечкенәдән үк мине
müstakillikке öğretken için. Bu turmuşta bарлык эшләрне үз тырышлыгың белән эшләргә. Әлбәттә мин үземнең әти, әниемә рәхмәтлемен. Yıraklarga gittim, seni öksüz ettim. Nişe aylar yalnız intiktim. Şu kaderli gitgeç, kızım koytup jitgeç. Baxilleşmeyen hem ni gittim. Bepkem koytkan diye İnlerimden üseye, ellerimde indekim sıra. Yarım jirge basa, üzün teslim olsun. Yalnız yırtın, tıktın dıra. Yakını güzelliğin, gözlerini ezliyim. Tik yuğinde ağlar yuğalgan. Yürgen izlerinde, yazgan sözlerinde. Janır netkeş sağış man kalgan. Bepkem koykan diye İnlerimden üseye, ellerimde indekim sıra. Yarım jirge basa, üzün teslim olsun. Yalnız yırtın tıktın dıra. Yuvanışlar dolu, sağınlar dolu. Hatlarım iksirek gildeyken. Salkın kışlarında, ızın kişlerinde. Hallerimi kimler bildiyken. Bepkem koytkan diye İnlerimden üseye, ellerimde indekim sıra. Yarım jirge basa, üzün teslim olsun. Yalnız yırtın tıktım dıra.
бәхилләшми, ни киттең, әнкәй? Айгөл, әмин синең Гөлләр сер альбомыңдагы бөтен җырларыңны үземнең мобильникка күчердем. Беләсеңме? Һәр көнне кәефкә карап, аларны телефонның көе итеп кулланам. Менә мәсәлән, миңа әле иң ошаган җыры да бар. Сулар сибәм, гөлләр уяныр микән? Сагынуга гөлләр исе, давалар булыр микән? Шул кадәр мәшәкатьләнеп, гөлләрем үсәр микән? Сине көтеп вакыт уза, сабырлык җитәр микән? Җиргә таба башын игән, булып каплый гөлләрне. Кайчан кайтып юатырсың сагышлы күңелләрне? Шул кадәр мәшәкатьләнеп, гөлләрем үсәр микән? Сине көтеп вакыт уза, сабырлык җитәр микән?
rag'batlanib dillarim o'sarmikan seni kutib vaqt uzaq sabrlik yetarmikan seni kutib vaqt uzaq sabrlik yetarmikan sabrlik yetarmikan Рахмет. Рахмет. Ой, рахмет, Ира. Рахмет. Рахмет. Ой, менә бу бик кирәк иде безгә банкетка. Ой, рәхмәт, Исмәгөл апайым. Ой, рәхмәт, пешереп килгән бит. Бу минем иң яраткан апам, менә авылны күрсәттеләр бит әле. Менә гел шуларга кайтабыз инде. Әниемнең сеңлесе Исмәгөл апам. Рәхмәт, Айгөл. Кадерле сеңлебез Айгөл. Без әтиең Шамил, әниең Гөлфия белән бик якын туганнар булып яшәдек. Син кечкенәдән артистлар, җырчылар арасында үстең. Чөнки әтиең Шамил шушы театрда эшләде. Алар икесе дә сәхнә дип яшәделәр. Бик яшьли, бер артлы бу дөньядан китеп бардылар. Бик яшьли, ятим калгач, без бик борчылган идек. Ләкин син бик көчле булдың. Бөтен дөньяга кычкырып әйтәсем килә. Күр, Шамил, кызың артист булды. Күр, Гөлфия, кызың менә дигән тормыш корды. Балалар үстерә. Алар өчен тыныч булыгыз дип әйтәсем килә. Айгөл, без сиңа карап сөенәбез, сокланабыз. Менә син бүген Камал театрын тутырып, тамашачы җыя алгансың. Бу дөньяда әти-әниеңнең дәвамчысы булып син калдың. Иҗат юлың озын гомерле, уңышлы булсын. Гомерегез бәхетле булсын. Бәхетегез гомерле булсын. Бик зур рәхмәт. Көчле әйтте. Рәхмәт. Рәхмәт, Исмәгөл апам. Айгөл, үз-үзеңне алдап булмый җырына клип төшерү өчен партнерны ирен үзе тапкан диләр. Моның кайягы гаҗәп. Миңа ирем һәр вакыт булышып тора. Җырларны да сайлаганда бик еш кына киңәшләрен бирә. Клипта партнер белән бер ятакта уянып китү күренешен татар тамашасы өнәп җиткермәгәндер инде, Ну, булды инде. Хәтта балаларым да клипны күргәч, әни, ни өчен анда бүтән әти дип сорадылар. Ләкин клипны ахырга хәтле карап бетергәч, соңгы кадрда җитәкләшкән ике кулны күргәч, эй, әни, бу бит әти кулы дип сөенделәр алар. Күзләремә туры кара, карашыңны яшермә. Күңелеңне әрнетүче
Аякларың бар мәллә Күңелеңдәге тәйірләренә Азат яшеріп йөрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Күңелеңдәге тәйірләренә Азат яшеріп йөрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Үзең әйтсәң кичерермен Ялгышларның барысын Шит ярлардан ишетүдән Авыр газап бармасын Күңелеңдәге тәйірләренә Азат яшеріп йөрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Күңелеңдәге тәйірләренә Азат яшеріп йөрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Гаепсезләр юктыр җирдә Фани дөнья каршында Яратканда кичерәсен Ялгышларның барсында Күңелеңдәге тәйірләренә Азат яшереп йөрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Күңелеңдәге тәйірләренә Азат яшереп йөрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Үз-үзеңне алдап булмый Бер ук ялгыша күрмә Бер ук ялгыша күрмә Эх, бу хатын кызның фантазиясына. Ире, гаилә дип йөгерә, көне-төне шаба, акча эшли, хатыны Хатыны өйдә берни эшләми фантазировать итеп ята. Имеш хыянәт итә ире. Айгыл ачуланма. Әмма клипны карагач, миндә шундый фикер туды. Башым салам юкәгә
кызыда Кайсы кызның күңеле нечкәргән Бармы арагызда елатырлык Кайсы кызга Ходай моң биргән Бишек җыры әнкәй моңы белән Сөнгән җанга изге мәхәббәт Аның белән яшәүләре рәхәт Ансыз яшәүләре кыямәт Байтак йөрдем фани дөнья буйлап Тоя алмадым тәмен тормышның Сагынып кайттым изге чишмәләрне Салкын нахрын бездәге кышның Бишек җыры әнкәй моңы белән Сөнгән җанга изге мәхәббәт Аның белән яшәүләре рәхәт Ансыз яшәүләре кыямәт Бишек җыры әнкәй моңы белән Сөнгән җанга изге мәхәббәт Аның белән яшәүләре рәхәт Ансыз яшәүләре кыямәт Башым салам юкәгә терәләм Моңга сусап җаннар тилмерә Вәйс Байрамов. Рахмет, Вәйс, жырларың үшін. Рахмет. Рахмет. Рахмет, Виктор. Айгөл, әллә клип турындагы соравыма үпкәләдеңме? Яз инде. Менә шушы чәчәкләрне иң уртага куйм әле. Хөрмәтле дусларым, менә шушы җырны сезнең яныңызга төшеп бергә җырлыйсым килә. Әйдәгез бергәләп җырлыйк әле шул җырны. Таләйләнә, таләйләнә, талгайы бәк бәйләнә. Таләйләнә, таләйләнә, талгайы бәк бәйләнә. Күргәнче сүзем күп була, күргәч телләр бәйләнә. Күргәнче
Yürekte seni maktap, irde kiş sayrar idim. Dalı, dalı, dalı gelip durar. Dalı, dalı, dalı gelip durar. Bir güne minut disinden çıgamı deyip sıra. Bir güne minut disinden çıgamı deyip sıra. İşitmeyim. Bir güne minut disinden çıgamı deyip sıra. Bir güne minut disinden çıgamı deyip sıra. Hop! Dağın bir küresi kili, güzel güzelip dura. Dağın bir küresi kili, güzel güzelip dura.
Шешенелер уйлый, шибер кызлар аңа карап, елмайып биеп туйлый. Шабата, шабата, шабата тулайып, син җаный нигә бөек? Шабата, шабата, шабата тулайып, син җаный нигә бөек? Әйдә, биргә, әйдә, бергә биргә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, биргә, әйдә, бергә биргә, нигә ялгыз йөрергә? Охшатып нечкәбилләргә, сыгылайды әннәре. Күз кысышып куяшында, бер-берсен сөйгәннәре. Шабата, шабата, шабата тулайып, син җаный нигә бөек? Шабата, шабата, шабата тулайып, син җаный нигә бөек? Әйдә, биргә, әйдә, бергә биргә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, биргә, әйдә, бергә биргә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдәгез әле, дуслар, бергәләп биеп алыйк әле. Бас, бас, үзенә, күз тимәсен үзеңә. Şabata, şabata, şabata tulayak. Şabata, şabata, şabata tulayak. Bişiler biler, biler bikşiler, bişirin күңел булсын, аймалар зилчилер. Шакыра бишле биюгә, безнең гармун телләре. Бирийди таңга чаклы, егетләре, кызлары. Hey, шабата, шабата, шабата тулайып, син җаный нигә бөек? Шабата, шабата, шабата тулайып, син җаный нигә бөек? Әйдә, биргә, әйдә, бергә биргә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, биргә, әйдә, киттек биргә, нигә ялгыз йөрергә? Нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, киттек биргә. Hey! Яраткан байынчыбыз Татарстанның атказаны артисттері Ринат Валиев. Біз бірге оқыдық аның білән институтта. Зөлфәт, ашуланма. Менә гастрольләрдә йөреп, концертыма әзерләнеп, бик зуак кына җавап яза алмадым шул үзеңә. Мин сине 22 октябрьдә Камал театрында булачак үземнең концертыма чакырам. Залда җаның теләгән урын синеке. Концертка! Әлбәттә барам, ник бармыймсың? Концерт! Ава! Кайва
Абай, ну кіртігі сені. Неме бет концертқа келді. Yok концертқа келді, нендей балкон. Нәрсе болды анда? Yok енді Айгел мені өзіне шақырды. Yok енді yok. Абай, тоқта енді. Айгел! Айгел! Тәлі кімсің бұл? Әйтәлі маған, ну мен. Зүлфәт, мен сеңа интернеттен... Жіберігіз енді шуны, жіберігіз. Айгел, мен бұл. Зүлфәт, сайттан сеңа яздым. Зүлфәт? Мен. Класташ, Зүлфәт, сен түгілмісің бұл? Мен. Демек интернетқа сен яздың ма? Мен. Ей, Зүлфәт, келелі құшақлым өзіңні. Ой, рахмет. Сәлем. Сәлем, неше Әбу ел шешектер көресің? сеңа. Рахмет, бек зор, неше ел көрішмәдік біте. Ай, ну, сен өзіңе отырыр орын сайладың мұсың әлі? Сәміз. Сен бет тілесе қоя отыр дейдің, мен мұнда алма түшерлік орында жоқ. Айгел, мүмкін ме мен концерттің... Міне дегенде бір қыридағына қорап отырам, мүмкін болса. Әлбәтті мүмкін, мен әміне шошы шешеклеріңді Рахмет. Башла. Қайшандыр мен де еп-еш қыз боларақ магнитофон янынан кетмеше, өзімнің яратқан жыршымны Вафира апа Ғизатуллинаны тыңлайдым, күзәтәйдім. Вафира апаға болған хөрмәт, сұқлану хисі менде бүгінгі күнге қатлы яши. Бек зор рахмет. Сіздің үшін яшілігім туғая. Nişenşim ertebe nurlanıp yaz girdi. Tuğaylar kanatın ağındı. Ezderimi sayradı bir turgay. Şidenidir sağını
Biz Aygül'ün icadına bik aşık kişilerinde şunun için mine bugünkü günde biz kollektifimiz bilen Soba PMK Meliorasiyası uyuşması bilen sastafımız bilen keldik. Aygül mın şişmegi soyıkmasın. Sizge barsı da oңышлы, sizin işiniz bar da oңыштан гына тұрсын. Бәхет, шатлыклар sizge. Рахмет бик зур. Рахмет бик зур. Бүгін менің ең бәхетлі күннәрімнің бірсі. Һәм инде сезнең өчен. Әйдәгез бергәләп бүгін ял итеп җырлап алыйк әле. Зиләйлүк сезнең өчен. Әйдәгез киттек. Бандюк кызы Зиләйлүк. Aygül! Aygül! Бәтә. Нишек Айгөл! син анда? Зөлфәт нишек килеп эләктең син анда? Шығарға тишік. Мин бит сиңа аны тигендә генә утырырга кушкан идем. Aygül! Менә қарап тұрам. Сен сәхнәдә жырлыйсың, шундый мөләйем, шундый сабыр, шундый тыныш. Әй, хәйр, оқыған вакыттара шундый идең бит инде син. Хәтерлисеңме? Мәктәптә оқыған вакытта, бию дәресенә йөргәндә, нотага мин дөрес басмасам, син миннән бүтән кеше алдында кычкырып көлә идең. Хәтерлим әлбәттә, хәтерлим. Нишек хәтерләмәскә инде? Эй, укыган вакытлар бар бер рәхәт иде, мин бит. Бер нинди борчу, кайгы юк. Укы да укы. Хәтерлисеңме? Чыгарылыш кичәсендә без синең белән бергә җырладык та бит әле. Хәтерлим. Нишек хәтерләмисең ди? Кара әле. Ә бит залда классташлардан бер мин генә түгел, бәлки әлеге җырны Шулаймыни? классташларга һәм мәктәп хатирәләре белән янып яшәгән тыңлаучыларга бүләк итик. Әйдә. Эй, музыканы куй әле анда ни? Тукта, тукта.
Тукта инде. Ничә ел җырламадык бит инде. Әйдә, әүвәл сәхнәнең артында кабатлап алыйк та, аннан соң тамашачыларыбызга бүләк итәрбез. Әйдә киттек. Танцуйте хорошо, улыбайтесь. Говорят, наш папа очень беспроставленный петух. Говорят, что мама курок всех своих подруг. Цыпленок желтый-желтый, только выбил скорлупу. Ничего ты не умеешь, кричишь кукареку. Я же хочу, я конфеты хочу. Ничего я не умею, кричу кукареку. Я с девчатами дружу, с ними воду пить хожу, с индюшатами играю, душатами пою. Ты цыпленок желтый-желтый, только выбил скорлупу. Ничего ты не умеешь, кричишь кукареку. Я цыпленок хаты-хаты, я хохотать хочу. Ничего я не умею, кричу кукареку. Цыпленок желтый-желтый, только выбил скорлупу. Ничего ты не умеешь, кричишь кукареку. Я цыпленок хаты-хаты, я хохотать хочу. Ничего я не умею, кричу кукареку. Смотрите на меня, вот какой цыпленок я. Вы похлопайте в ладоши, чтобы снова спел вам я. Ты цыпленок желтый-желтый, только выбил скорлупу. Ничего ты не умеешь, кричишь кукареку. Я цыпленок хаты-хаты, я хохотать хочу. Ничего я не умею, кукареку. Yıllar şağı basalım, so'nggi звонок tanışım. Her gün seni göre alım, бақыт дейді классташым. So'nggi звонок, so'nggi dәріс, ник бір асыңламадың. Сөзсізгіне, сүйгенне, көзімнен аңламадым. So'nggi звонок, so'nggi dәріс, ник бір асыңламадың. Сөзсізгіне, сүйгенне, көзімнен аңламадым. Күндә иртән сине көттем, алдан килеп дәрескә. Юксына ук башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы
хәтерлисеңме Айгөл? Беренче сыйныфка укырга баргач, укытучыларга дигән чәчәкне мин сиңа бүләк иткән идем. Хәтерлисеңме, Зөлфәт? Син дәресләрдә гел сөйләшеп утырадыр. Әле синең кушаматың балабол иде. Укытучы сине һәр вакыт ачуланадыр. Хәзер сиңа сөйләшкән өчен акча түлиләр. Ayrılgan yılların başlanır da yana deriz. Gelirsin kuk yılmayıp Sığızlanok sıvırırız nik bırasınlamadı Sözsüzgüne seyirmek gözümden anlamadı Менә минем классташларым чыга. Синең генә түгел, минем дә классташлар. Менә шушы җегетне мин беренче класста яратадыр инде үлә битеп. Нәрсәгә шаккатканмындыр шуңа, белмим. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Дуслар, инде сәхнәгә чыккан икән, да үземне генә калдырып киттеләр бугай. Тагын берне җырлыйм әле. Җырлыйм микән? Монда залда минем кебек авыл егетләре күп бугаймы? Бармы? Авыл егетләре ишетмим сезне. Бар икән, әйдәгез, без авыл егетләре. Kanat urib, әллә нигә якын күреп, төрле яктан җыелган без шушы шәһәргә. Беркем көтеп тормаса да, язмыш безне сынаса да, куркып калмадык, өйрәндек гөрләп яшәргә. Ни дисәк тә, кайлардан гына килсәк тә, шәп яшибез бит әле. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк, без авыл егетләре. Яшибез бит әле. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк, без авыл егетләре. Уфтанмадык, зарланмадык, бер эштән читтә калмадык. Шәһәр безне якын итте, әллә шуңамы? Бөтенесенә дә түзә, авыл йөрәге шул бездә, бала чактан ял күрмәгән авыл куллары. Ни дисәк тә, кайлардан гына килсәк тә, шәп яшибез бит әле. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк, без авыл егетләре. Ни дисәк тә, кайлардан гына килсәк тә, шәп яшибез бит әле. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк, без авыл егетләре. Шатлыкларны уртак итеп, кайгы килсә бергә кишеп, гомер итик әй егетләр, хәлләр белешеп.
Өйләребез балкып торсын, юлдашыбыз бәхет булсын, бездән башка яши алмас шәһәр берничек. Ни дисәк тә, кайлардан гына килсәк тә, шәп яшибез бит әле. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк без авыл егетләре. Ни дисәк тә, кайлардан гына килсәк тә, шәп яшибез бит әле. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк без авыл егетләре. Бердәм булыйк, бергә булыйк, аерылмыйк без авыл егетләре. Бик зур рахмат. Чәчәкләр бирерләр дип уйламаган идем. Izledim yılganın kin jirin, sular soy kirekmi yüzerge. Arayakta sigenin yüzü yok. Nişeksin yalnızım tüzerge.
Шамиль Нурыч. Шамиль Нурыч, тоқтағыз әлі. Сіз шыққаш, мен болдыра алмайым. Бек зор рахмет сізге. Шамиль Нурыч, ол біздің ғаилә достыбыз деп әйтсәм дә ялғышмамын. Чөнки ол ауыр вақытларда да, шатлыклы вақытларда да, һәр вақыт біздің ғаилә белән бергә. Шамиль Нурыч, бик зор рахмет сізге. Шушы минем иң яраткан бинамны, шушы бала чагым үткән. Менә шушында бит инде мин кичкенәдән бирле шунда үстем. Менә шушы бинаны шунда миңа концертымны уздырырга мөмкинчелек биргәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бары тик исән саулык, театрыбыз гөрләсен, үссен. Бары тик уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт Шамиль Нурыч. Башыем. Рәхмәт. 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 Бу алкышлар безнең театрыбызга. Безнең дип әйтәм. Чөнки ул безнеке. Айгел! Айгел! Тагы Зөлфәт. Айгел! Каясың син? Мында! Айгел! Тагы нәрсә булды инде? Менә концертны үзәсеңдә куясың инде. Түзе алмайм. Нәрсә инде? Әйдә бир инде тизрәк сорауны. Мен қарап тұрдым да, сен қайбір жырда шундай шат, шундай... Бұл жырында сен шундай уйшан һәм хыялый. Қаралы, сен міне парашют киіп секіре алыр едің ме? Яйсе аквалан киіп су түбіне чалыр едің ме екен? Ой, экстремаль спорт шәп инде ул нәрсә. Ну, вакыт кына җитмей бит менә. Вакыт дигәннән Зөфәр Хәйретдинов, мәсәлән, ул волейбол уйный, бильярд уйный. Жырлар яза, үзе жырлый. Жырлар яза. Әле шуның өстенә дөрес микән юк микән? Казанның дөм караңгы урамнарында роликларда шуадый. Тәле. Эй, Зөфәр Хәйретдинов булдыра инде ул. Ул шаккатырга ярата бит. Аның дуэтлар проектына карале син. Узакламый, менә без артистлар арасында сөйләшәбез. Рус эстрадасы йолдызлары белән җырлый башламагае дип, көнләшеп тә куябыз әле. Каралы, ник сез икегез бергә җырлыйсыз түгелме соң әле? Җырлыйбыз, миңа да шундый бәхет тәтеде дә. Үзе дә мондамы? Әлбәттә. Зөфәр Хәйретдинов үзе. Урманнарда күргән идем, тынлына идем. Күңелемдә тик син идең, моңгына идең. Урманнарда шаулап алды, яратам дидең.
şeşkeler tibrendiler Yaratam dedim Birge bulurga tik yazsın Suygenim minin Bor şeşkeler tibrendiler Yaratam dedim Birge bulurga tik yazsın Suygenim minin Bor şeşkeler tibrendiler Yaratam dedim Birge bulurga tik yazsın Suygenim minin Birge bulurga tik yazsın Suygenim Züfer Hayretdinov. Bek zo'r rahmat senga. Kaptı Züfer. Bir ebi elektirip aldı özün. Ey kışaklı ebiyin. Ulem, şapşıp ubede başladı. Yaratalar bizde artist halkın. Yaratmaslık tөгел şu. To'xta. Ebiyin mında kele axırı. To'xtatsan, yaxşı tөгел endi ulu kishi. Ey, yarar, ebi o'zining yumushini yumushlarda kiyterar. Siz balaqaylarım ne halleriniz var? İsen savğana gelip jittiniz mi? Hoy rahmet teşekkürleri. Oygil kızımның kenşirtin qararga zal tuturup kelgenler bir de dürüst işlegen siz canlarım bir de hükümetsіз. Biz buldurabız. Twitter'da endi şoşa telefonumda işitmişide duram eken. Kızım şaltırata eken. Ey kızım, ey canım, ne hallerin barsın balam? Minikeme, benim hallerim bek, ey bek balam. Rahatlanıp günşirtke jirim kızım pinçim gana şıdasın. Eli ansında arttırıp duralar Allah'a şükür. Bikireklerde yaratam indi şul aygılın jırlavın. Televizordan görsem dünyam bütünlüğün tula. Sayırım savunmay, kışkırt yabalmay. Tünle bilen uğram boylap sarık izlep yergen şaklarda bola kızım. Gileli kızım bir görüp giteli özün. Yarı hoş ettik sağ ol. Bikireklerde motor etip tezilişip oturgan siz canlarım. Enim canım, yanında senin xotiningdir indi ol. Emanası kızım mı? Kulak tüşüşü. Ebeğin bulan min kızım kulak tüşüşü. Allah'ım tiştiresin yok mu kızım? Tiştiresin bulsa 50 kompet 55. op geleceğim mi balam? Kaygırıp durma. Bir nersende bulmasa bir ertemlerek şey op geleceğim mi? Özümde jırlayım min balakaylarım. Özümde jırlayım. Min canlarım. Baba kızgın ekinci. Baba kız gülleşmese gel jırlap kına jırırıyım. Bek usta jırlayım min. Orali günşi degenden bu oygilin iri bir de günleşmemiken nisan kimler bilen gene jırlamı bit. Yaktaş resim, küreşi jigiti biz bil, Züfer. O klip düşken jigitlerinin şutu yok. Olalarga burulup da koram ettirgandır indi. Linar olan bek şiber bit. Kup de sileşe indi bu olu kişi, kup de bile indi bu olu kişi. Artığın da siledim buğa indi. Giderge vakit jitti. Atayında anda. Lo kızım kelip içtin mi? Eli, yori, hazır, şağım bala, hazır. Ebey, ayaklarыңды арығандар айда, кел. Арығансыңды.
Язмыш әйдәсына йөрәккә йөмдерләп яна, сарыгып аны көтер. Айларда иркәм, айларда, арабым киткән юлларга. Башымны салып уйлар, көнне төнне озата. Өмет канатларын җәеп, кавышырбыз әле дип, сүземне юата. Айларда, айларда, айларда иркәм, айларда. Koylarda irkam, koylarda Qora bup ketgan yo'llarga Boshimni solib o'ylar kunni tunni uzatam Umid qanotlarin jayib qovushirmiz әле deyib o'zimni yuvatam Umid qanotlarin jayib qovushirmiz әле deyib o'zimni yuvatam O'zimni Бик зур рәхмәт. Синең дусларым, Фәрида Алсу дуэты. Бик зур рәхмәт, кызлар. Айгөл, сиңа чын күңелдән уңышлар гына телибез. Гаилә бәхете, хатын-кыз бәхете. Бәхетле бул. Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Нурзәдә, Фәрида Алсу. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шулай иҗатташ дусларым килгәндә бигрәк тә икеләтә күңеллерәк була. Рәхмәт бик зур сезгә. Шулай поддержать иткәнегез өчен. Айгөл, Ул. Син мондамыни әле? сен алма бәлеше пешерә беләсеңме ул? Ой, тамагың ачтым әллә? Нишләп болай кинәт кенә алма бәлеше исеңә төште әле синең? Юк инде менә бая чыккан әби кебек. Минем әбием дә шундый кичкенә буйлы, шундый ук җиңел иде. Шуннан гына әйтәм. Гаилә булгач инде гел җырлап кына булмас шул, Зөлфәт. Пешерергә дә туры килә әлбәттә. Димәк пешерә беләсең? Әлбәттә. Иремнән сорарга кирәк инде ансын. Кара гаилә димәктән, синең бит ирең хәрби офицер. Бик кырыс кешедер инде, әйме? Җитмәсә, мишәр дә түгелме соң? Әле мондый гына мишәр түгел, нижгар мишәре. Иң шәбе. Менә сливки, каймагы. Ул сине теге Кутуптагы әллә кая Енисейский шәһәренә үк алып киткән түгелме соң? Әйе, нәкъ шулай. Мине иремә булган мәхәббәт хисем, хөрмәт хисем алып китте. Ирең Линар аеруча кайсы җырыңны яратып тыңлый? Әлбәттә, аңа багышлап җырлый торганын. Әлдә син бар әле дөньяда. Яңа елда сызан әле җырлаганыгыз гел телевизордан күрсәттернем. Фәрит Мөхәммәтшин белән, әйме? Әйе, нәкъ шулай. Бүген дә мин аны берничек тә җырламыйча булдыра алмыйм. Кызганычка Фәрит Карулович үзе килә алмады, ләкин инде мин үзем генә җырлап, аны телевизордан гына, экраннан күреп, сезнең өчен бүләк итәсем килә. Һәм әлбәттә, минем яраткан тормыш иптәшемә Линарыма. Күптән инде әйтер хисләрем бар, кем яулавын күңел түремне. Айга бар акчам йөрәгемне, ай тапшырсың сиңа серемне.
Eldesin var dünyada. Dere şokıp yazgı ton jilleri, minnen sina selam giderim. Tыңla көңіл биріп алар сиңа, менің хисләремне жеткеріп. Күзләренә бер қарауың жида, бүтін қайғыларым юғалар. Әлде син бар әле бәхетімә, әлде син бар әле дүнияда. Күзләренә бер қарауың жида, бүтін қайғыларым юғалар. Әлде син бар әле бәхетімә, әлде син бар әле дүнияда. Күзләренә бер қарауың жида, бүтін қайғыларым юғалар. Әлде син бар әле бәхетімә, әлде син бар әле дүнияда. Күзләренә бер қарауың жида, бүтін қайғыларым юғалар. Әлде син бар әле бәхетімә, әлде син бар әле дүнияда. Әлде син бар әле бәхетімә, әлде син бар әле дүнияда. Ну, Зөлфәт, бір тик тұрмас болдың енді сен, ә? Дуслық ол бір-біріңні аңлау һәм бір-біріңе ярдәм итү. Қызғаныш, язмыш безнең арабыздан иң якын дусларыбызны алып китеп саный. Минем әле һаман да менә талантлы җырчыбызны, композиторыбызны, Айгөл Исмагиловны югалтуыбызга ышанасы килми. Менә бүген дә Айгөл үзе язган җырын мин аның якты истәлегенә багышлыйм. Күмешеләсен, ул
Рахмет. Рахмет бик зур. Бик зур рахмет. Hammangizga da бәхет утында яшәргә насыйп булсын. Инде бу җырымны барыгызга да бүләк итеп бирим. Кашкары Ган Сайфуллин сүзләренә, Нур Әхмәдиев сүзләренә. Кашкарыйлар җыйдым әле берсеннән берсе агым. Минем шушы чәчәкләргә серемне сөйләр чагым, серемне сөйләр чагым. Кашкары, кашкары чәчләремне җил тарый, әллә үртеп, әллә чынлап ярым ятларга карый. Кашкары, кашкары чәчләремне җил тарый, әллә үртеп, әллә чынлап ярым ятларга карый. Кашкарыйлар җыйдым әле януым басылыр дип, шуар йөрәк җанашымның юллары басылыр дип, күзләре ачылыр дип. Кашкары, кашкары чәчләремне җил тарый, әллә үртеп, әллә чынлап ярым ятларга карый. Кашкары, кашкары чәчләремне җил тарый, әллә үртеп, әллә чынлап ярым ятларга карый. Кашкарыйлар җыйдым әле берсеннән берсе агым. Минем шушы чәчәкләргә серемне сөйләр чагым, серемне сөйләр чагым. Кашкары, кашкары чәчләремне җил тарый, әллә үртеп, әллә чынлап ярым ятларга карый. Кашкары, кашкары чәчләремне җил тарый, әллә үртеп, әллә чынлап ярым ятларга карый. Кем белә, Кашкары нинди чәчәк ул? Дөрес, астра ул. Ятларга карый, ярым ятларга карый, ярым ятларга карый. Кашкары. Менә кем белмәде? Белегез инде. Кашкары чәчәге ул астра. Рәхмәт. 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 Бик зур рәхмәт. Ой, Зөлфәт. Айгел. Син атнаның кайсы көне булырга теләр идең? Атнаның нинди көнеме? Кил инде монда, кил. Минем иң яраткан көнем ул дүшәмбе. Менә күрәсеңме? Концертны да нәкъ дүшәмбе көнне уздырам бит. Дүшәмбе? Шундый авыр көннеме? Киресенчә, кешеләр авыр дигән көнне мин иң җайлы көн дип әйтер идем. Ләкин күпме генә изгелекләр эшләсәң дә, барлык хыялларны тормышка ашырырга бер генә гомер җитмәс шул. Яшьлектәге гыйшык уты күңелдән китмикән, сөеп сөйлеп яшәргә бер гомер җитмикән, бер гомер җитмикән. Онтылса да кайгыларың ярасы бетмигән,
Яшәешеңне аңларга бер гомер җитмикән, бер гомер җитмикән. Антылса да кайгыларың ярасы бетмигән. Бу тормышны агартырга бер гомер җитмигән. Антылса да кайгыларың ярасы бетмигән. Бу тормышны агартырга бер гомер җитмигән. Җырның авторы, иҗатташ дустым, гаилә дустым Лилия Муллагалиева. Антылса да кайгыларың ярасы бетмигән. Бу тормышны агартырга бер гомер җитмигән. Антылса да кайгыларың ярасы бетмигән. Бу тормышны агартырга бер гомер җитмигән. Бу тормышны агартырга бер гомер җитмигән. Бер гомер җитмигән. Aferin, Aygül, aferin. Sen jırlarga tiyеш. Minin kibik minlerce, yok, minlerce tügül, milyonlarca tamaşaşın için jırlarga tiyеш. Çünkü tamaşaşı, jırşı arasındaki mehabbet, iki yürek arasında bulgan mehabbetten de kışlarak benimşe. Jırla Aygül. Рәхмәт, Зөлфәт. Гөлләр чәчәккә күмелсә, татлы хуш ис тарала, сандугачлар талга
Aygül. Aygül. Әу, Шімітіп қаралы мені. әрсе болды енді тағын Зілфәт. Мен шыннан да сенің концертіңдам ол. Әлі мен компьютер алдына ұйықлап кеттім ме? Шынлап енді Зілфәт, шынлап. Рахмет сеңа яқын етіп келгенің үшін. Қадірлі достарым, сізге менә шушы бірінші концертімні шулай залны тұтырып келгеніңіз үшін, шешкелеріңіз үшін, тілеклеріңіз үшін бик зор рахмет сізге айтасым келе. Әлбәттә, шушындай концертны maddi ярдәмсез уздырып булмас иде. Шуңа күрә мин maddi яктан күрсәткән дусларыма да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рухи яктан да мине көч биреп торган минем дусларыма, туганнарыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм инде шушы гүзәл бинаның хуҗасына Шамил Нурч Закировка, иҗатташ дусларыма, барлык коллегаларыма сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде безнең концертыбызның сценарий язучы, Яңа Гасыр радиосының музыкаль редакторы Илнур Фәйзрахманов. Чакырабыз монда сине, Илнур, кил монда. Бик зур рәхмәт сиңа, Илнур. Син мені әлі ол. Рәхмәт, Илнур. Рәхмәт. Һәм әлбәттә инде безнең минем яраткан режиссерым, Яшьләр театрының баш режиссеры Ринат Аюпов. Һәм әлбәттә инде сезнең яраткан диджейгыз Зөлфәт Зиннуров. Бик зур рәхмәт сезгә. Алдагы көннәрдә дә күрешергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Aygül Bariyeва!